بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bir кичкенә кыйссаны искә төшерәсем килә. Bir вакытны ике дус очрашалар икән. Берсе әйтә: "Ну, ничек син хәлләре?" ди. "Ну, минем бөтен салыгаш кирде, бөтенсе яхшы" ди. "Гаиләдә нормально, эштә нормально. Синдә ничек? Чөт син ди бүген настроениесез" ди. "Менә ди, тормышымда чөт кара полоса бара" ди. Моннан соң тагын вакыт уза, булар тагын очрашалар. Теге сорый: "Ну, синдә ничек хәлләр?" "А миндә все шулай, Аллага шөкер" ди. "Син чөт бүген тагын да совсем настроениесез" дигәч, теге әйтә: "Теге вакытта истәме?" "Ага, ул оказывается ак полоса булган иде" ди тормышымда. Аллаһ субханаһу ва тааля һәрбер кешегә әлбәттә язмышын язды. Нәрсә Аллаһ субханаһу ва тааля безләргә язды, без аны белмибез. Ләкин әгәр дә берәр нәрсә булды икән, берәр сынау гомеребездә, тормышыбызда килде икән, демәк Аллаһ субханаһу ва тааля аны язган. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә шундый мәгълүмат бирә. Аллаһ субханаһу ва тааля җан ияләренең язмышларын, күкләрне һәм җирне барлыкка китергән шәһәтле 50 мең ел элек язган ди. Шакра әгәр дә берәр нәрсә, берәр нинди сынау, берәр нинди авырлык килде икән, ләкин сынаулар арасында җиңеллек табылырга мөмкин. Нинди генә сынау килмәсен, әгәр дә килде, димәк инде ул язган иде. Тырышырга кирәк, әлбәттә авырлыкка эләкмәскә. Төрле сәбәпләр алырга, төрле сәбәпләр кылырга, шул авырлыкка эләкмәс өчен. Ләкин әгәр дә инде ул авырлык, яисә сынау килде икән, монда инде без аны кабул итәргә тиешбез. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля аны язган дигән сүз. Чөнки бу дөньяда, кардәшләрем, сынау күрми торган бер кеше дә дөньяда юк. Нинди генә якта булса да, һәрбер кешедә үзенең сынавы, үзенең имтиханы. Гаиләдә бөтен сәйбәт булса, эштә проблема булырга мөмкин. Эштә нормально, хатын белән нормально, балалар белән проблема булырга мөмкин. Авыру булсынмы, школда берәр проблема булсынмы. Ләкин барбер кайдадыр ниндидер сынау була. Һәм бу Аллаһ субханаһу ва тааля рахимлек сыйфаты. Чөнки әгәр дә бу дөньяда бөтенесе идеаль рәвештә булса, без ахират турында сезнең белән онытыр идек. Ә бит кыямәт көн килә. Шуңа күрә шул сынаулар белән, авырлыклар белән Аллаһ субханаһу ва тааля безгә, кардәшләрем, кылларым, бу дөнья мәңгелек түгел, әле ахиратта булачак, әле җәһәннәмдә җәннәт булачак турында онытмагыз дип әйтә. Шуңа күрә сынаусыз, моны истә калдырырга кирәк. Сынаусыз бу дөньяда кеше юк. Нинди генә кеше булмасын, барбер сынавы бар. Безгә тыштан башкасы күренсә дә, безгә тыштан карале, бу бер проблема юк ди. Баласы да юк, хатыны да юк. Нервысын ашарга. Кайбер чакта шулай була бит тормышта. Я кайта да җыклый, эшкә китә дә кирит монда, но бит аның зур проблемасы. Хатыны юк. Баласы юк. Шул кечкенә бала җигрә торган кочакларга сине, эштән кайтасың да кочакларга җигрә сине. Менә андый хисләр бит анарда юк. Бу проблема түгелмени? Шуңа күрә нинди генә кеше булмасын, бу дөньяда һәрбер кешенең проблемасы, яисә сынавы бар. Хәтта пәйгамбәрләр дә Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ва Айюба из нада раббуху анни массани ад-дурру ва анта архамур рахимин." Айюб алейхиссалам 18 ел дәвамында төрле бәла-казалар, 18 ел дәвамында авырып яткан пәйгамбәр. Айюбның Раббысына дөреслектә миңа авыру кагылды, һәм син рахимләрнең иң рахимлесе дип дуга кылган вакытны искә төшер ди. Анбия сүрәсе 83-нче аят. Шуңа күрә сынау килде икән узарга кирәк.
Айюб алейхиссалам менә шундый авырлык булуына карамастан Аллаһ белән элемтәне измәде. Шулай ук гыйбадат кылырга дәвам итте, истигъфар кылырга дәвам итте. Бер кайчанда фикер дә килмәде Аллаһ белән элемтәне үзәргә. Чөнки бу юл пункт А, пункт Б. Без пункт A'тан бу дөньядан җәннәткә тырышабыз дәгәргә. Бу пунктка. Шуңа күрә бу юлда төрле чаклар булырга мөмкин. Сынау да, җиңеллек тә, сынау да, ак полоса да, кара да полоса булырга мөмкин. Шуңа күрә ул зарланмады да, без дә зарламаска тиешбез. Һәм әгәр дә без тырышсак, дөрес итеп ул авырлыкларны, ул сынауларны узарга, Пәйгамбер Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә шул Айюб алейһиссалам турында әйтә: "Инна ваҗаднаху сабиран, ни'мал абду иннаху авваб." Дөреслекдә без аны сабыр итүче кеше буларак таптык. Нинди яхшы ул кыл, дөреслекдә ул Аллаһ тәүбә белән кайтучы. Сад сурасы 44-нче аят. Һәм әгәр дә без дә сабыр итсәк, Аллаһ субханаһу Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Иннама юваффас сабируна аҗрахум бигайри хисаб." Бары тик сабыр итүчеләргә генә әҗр саваплары хисапсыз биреләчәк. Зумар сурасы 10-нчы аят. Кайбер галимнәр монда аңлаталар, бигайри хисаб дигән мәгънә, ягъни хисапсыз җәннәткә керәләр. Хисапсыз җәннәткә керү, димәк, бер нинди ул кешегә газап кыямәт көне булмаячак. Бу бит 60-70 ел гына. Кыямәт көн 50 мең ел. Анары мәңгелек. Аллаһ субханаһу ва тааля моннан тыш кайбер ишекләрдә зуррак сынаудан саклар өчен кешегә кечкенә сынау бирә. Крылаңа машинага килеп керделәр. Һәр эшкә сынау кыласын. Проблема шикелле, сынау шикелле, кайгы шикелле. Ләкин бәлки Аллаһ субханаһу ва тааля сине тагын да зуррак булган авариядан саклагандыр. Саулык сәламәттән китә торган авариядан саклагандыр. Без бит аның турында уйламыйбыз. Без уйлыйбыз, менә авариягә эләкмәгән булсам, эшкә өлгергән булыр идем. Акаян син беләсең нәрсә булыр иде. Бит аны Аллаһ субханаһу ва тааля үзе генә белә. Өйләнмәгән булсам, менә шулай эшләмәс идем. Каян син беләсең, бәлки өйләнмәгән булсаң, менә шул хатын кызга син вообще төшкән булыр идең, бәлки дәрәҗәләп, аска-аска, түбән дәрәҗәләргә. Без бит белмибез. Миллионлаган төрле ысуллар бар. Һәм шул ысулларны Аллаһ субханаһу ва тааля үзе генә белүче. Икенче сынау, кардәшләрем, ул Аллаһ субханаһу ва тааля якынайта торган сыйфатларны кузгата башлый бездә. Сабырлык булсынмы? Аллаһ субханаһу ва тааля өметләнү, ялвару, дуга кылу. Күпме кешеләр аз изгелек кылалар, авырлык яисә сынау килгәнчә кадәр, сынау килгәч изгелеген тагын да күбрәк кыла башлыйлар. Күпме кешеләр, кардәшләрем, гөл гынахта авырлык сынау килгәннән соң фикри башлыйлар. Карале. Болай гына килмәде бит ул. Һәм әгәр дә Аллаһ фикерләп Аллаһка кайтса, бу инде зур ниъмәт. Әгәр дә моннан соң да Аллаһка кайтмаса, инде кардәшләрем, бу бик зур хәтәр. Шуңа авырлык килде икән, без аны кабул итәргә тиешбез. Иң беренче адым, шуның белән без, кардәшләрем, үзебезгә җиңеләйтәбез. Аллаһ Тәгалә язган булды икән, язды димәк. Язган икән, мусульман кешенең хәле аҗәп. Әгәр дә авырлык килә, ул Аллаһка хәмд сана кыла да, шөкр кыла, һәм ул аның өчен хәерле нәрсә була дип Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ миңа язган икән ул сынауны, димәк ул миңа хәерле. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадистә безгә аңлата шундый мәгънәдә. Кайбер ишакларда ди, Аллаһ субханаһу ва тааля кешегә җәннәттә бер зур дәрәҗә билгеләп куя. Иман ягыннан зур дәрәҗә билгеләп куя. Ләкин кеше гамәлләре белән анарга җитә алмый. Шуннан Аллаһ субханаһу ва тааля монарга сынаулар бирә башлый. Шул дәрәҗәгә кешене җиткезер өчен. Без бит бу дөньяда ай буе көне төне эшләргә әзер. Әгәр дә безгә әйтсәләр, менә бер ай эшлисең, сиңа фатир бирәләр, машина бирәләр дисәләр. Без көне төне эшләргә әзер. Менә бер ай эшлибез дә, көне төне. Гаиләне күрмәсәк тә. Ләкин бер айдан соң фатир да була, машина да була дисәләр, тырышабыз. Соң бу безнең тормышыбыз бит шул бер ай шикелле бит инде. 60-70 ел гына, 30 көн түгел, 60-70 ел. Аны борылып карасаң да сизелмәгән шикелле узды. Әле генә өйләнмәгән идек, әле генә өстәл астында йөридек. Инде монда безгә утырабыз 30, 40, 60 яшь.
балаларыбыз, оныкларыбыз, хатыннарыбыз бар инде бездә. Әле балаларны өйләндерергә вакыт җитә. Вакыт уза да китә. Антыгында мәңгелек була. Шуңа күрә бу дөнья тырышып калырга кирәк. Икенче кардәшләрем, сынау килгәннән соң гынахлар, хаталар өчен гафу сорарга кирәк. Бер галим шундый матур сүзләр әйтә. Истә калдырырсыз дип өметләнәм. Дуга бәла казаны туктатучы сәбәп булып тора. Дуга бәла казаны туктатучы сәбәп булып тора. Әгәр дә ул килергә тиешле бәла казадан куәтлерәк булса, ул аны туктата. Әгәр дә бәла каза килүнең сәбәбе көчлерәк булса, ул әлбәттә аны туктата алмый, ләкин җиңеләйтә. Менә шуңа күрә дә кояш ай тотылган вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тааля мусламаннарга намаз укырга, дуга истигъфар кылырга һәм садака бирергә кушты. Әгәр дә сынау килде икән, без ничек әйтәбез? Күп ошакларда. Әйдә, намазга бас инде, авырлык килде бит инде. Подожди, проблеманы шишим, аннары басырмын. Сөннәт булып тора, авырлык яисә сынау килү белән намазда, нафил намазларыбызда күбәйтергә. Чөнки Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям, әгәр дә аны турында сөйлиләр сахабалар, әгәр дә Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямның берәр нәрсә өчен ушып пуша торган булса иде, берәр кайгы булса, ул намаз укый иде. Менә намаздан башларга кирәк. Авырлык килде, намаз укырга кирәк. Җиңеллек килде, сынау шулай ук ул. Намазга бас, нафил намаз укы. Шөкр намазы булсынмы, духа намазы булсынмы, тәһаҗҗүд намазы булсынмы, ләкин бас укы. Аллаһ Тәала кабул итер, Аллаһ бирсә. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям шундый матур сүзләр әйтә. Дау мардакум бис-садака. Ширләрегезне садака белән давалагыз. Һәм галим бер матур сүз әйтә, садака ди. Төрле сынауларны туктатканда гаҗәеп йыгынты ясауга ия. Хәтта садака бирүче гынахлы, залим, имансыз булуына карамастан, Аллаһ Субханаһу ва Тааля бәла казалардан саклый. Моның шулай булуы күпләргә мәгълүм. Җирдәге бөтен кеше дә моның шулай булуын раслый, чөнки алар моны үз тормышларында күрделәр. Иманы бармы, иманы юкмы? Аллаһ Тәала бу дөньяда ярдәм итәргә әзер. Ләкин иманлы булса, Аллаһ Тәала кыямәт көнгә дә әҗр савап итеп кайтара кешегә, Аллаһ бирсә. Һәм онытмаска кирәк, кардәшләрем, Куръан уку. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ва нуназзилу минал Куръани ма хуа шифаъу ва рахма." Без Куръаннан мөэминнәргә шифа һәм рахмат булучы нәрсәне индерәбез. Исра сүрәсе 82-нче аят. Шакра кардәшләрем, әгәр дә без бәла каза, яисә сынау берәр килеп, аларны кабул итеп, менә шул пунктлар белән эшләсәк, хәлебезне җиңеләйтәбез, икенче яктан зур әҗр савапка Аллаһ бирсә ия булырбыз. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ва башширис сабирин", сабр итүчеләрне шатландыр ди. "Аллазина иза асабатхум мусибатун қалу инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун". Әгәр дә кайгы килсә, алар дөреслектә біз Аллаһыныкы һәм біз аңа кайтачакбыз дип әйтәләр. Бакара сүрәсе 155-нче, 156-нчы аятлар. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә шундый матур мәгълүмат бирә безгә. Әгәр дә берәр иманлы кешедә кайгы, хәсрәт, бәла, проблема килеп чыкса, һәм ул әйтсә: "Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун", бөтенебез без Аллаһыныкы һәм Аллаһка кире кайтабыз. "Я Аллаһым, миңа менә бу кайгы, хәсрәттә, бу проблемада әҗр савап бир. Һәм миңа бу хәлемне, бу әйберемне әгәр дә бер югалткан булса, әйбәтрәк, яхшырак нәрсәгә алмаштыр", дигән дуа кылса шундый, Аллаһ Субханаһу ва Тааля хакыйкатьтә анарга шул проблемада әҗр савабын бирер һәм хәлен яисә әйберен яхшырак нәрсәгә алмаштырыр. Кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәрберебезгә насыйп итсә иде, авырлык килгәндә аны кабул итеп, Аллаһ турында онытмаска. Без күп ошакларда Аллаһ турында онытабыз, ләкин авырлык, сынау килсә, иң беренче кулларыбызны күтәреп,
дуа кылып, намаз укып, Аллаһка ялварга тиешбез. Моннан Аллаһка да мәхәббәтебез арта, моннан да ул явызлыкка, ул сынауга каршы торырга көч-куәт тирәкләребездә барлыкка килер, иншааллах. لا إله إلا الله العظيم الحليم